Сәлем, қадірлі дусларым, хұрметлі тамашашылар. Йылдызлық мезгілләре тапшыруы янәдән сезнең белән бергә. Бір атна вакыт безнең өчен мәңгелек булып тоелды. Һәм хәзер сабырлык җитми, тизрәк башлыйсы килә. Созвездие йылдызлык фестиваль хәрәкәте тарихы буенча мавыктыргыч видео экскурсна. Мин әзер. Ә сез әзерме? Димәк, башлыйбыз. Тарихка юл тотабыз. 2005 ел. Илебез халкы өчен бу зур юбилей елы. Фестивалебызга 5 ел тулу уңайыннан гына түгел, ә беренче очракта Бөек Ватан сугышында җиңүгә 60 ел тулу уңайыннан. Безнең кичкенә генә, тик бик әһәмиятле юбилей елында яшь йолдызчыклар бу яңа, тыныч заманна хисабы башланган вакыйганы читләтеп үтә алмады. Шуңа күрә сәхнәгә һәрбер чыгучы яшь йолдыз үз номерларын без якты, тыныч күк йөзе астында яшәсен өчен гомерләрен салган геройларга багышладылар. От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой и глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть. Әйе, дуслар, Совет театры һәм кино легендасы СССРның халық артисты Василий Лановой чыгышыннан башланды 2005 елның гала концерты. Минемчә, яңа Чишмәдән Татьяна Белоглазова өчен һәм Казаннан Барбекю вокаль ансамбле өчен ул чыгыш мәңге истә калачак. Кызганычка каршы, легендалар китә. Тик без Василий Семенович белән шәхсән таныш булуыбызга бүгенге көнгә кадәр шат калабыз.
бываю развесистый мужик. Барон фон дер Пшик забыл про русский штык. Аж ты, без баронов не отвык. Тыш, брат, тыш. И бравый фон дер Пшик попал на русский штык. Не русский, а немецкий вышел шпик. Мундир без плястика, разбита свастика. А ну-ка, пластика, на русский штык. Барон фон дер Пшик, ну где твой прежний шик? Остался от барона только пшик. Капут! 2005 ел катнашучылар соны буенча рекордлы дип әйтсәк тә була. Уйлап кына карагыз. Катнашырга теләүчеләр 90 меңгә якын. 550дән артык иҗади номер. Һәм иң яхшылары тамашачыларга гала концертларда тәкъдим ителде. Әйе, дуслар, гала концертларда. Чөнки булган матурлыкны һәм гүзәллекне бер генә гала концертка сыйндырып булмады. Шуңа күрә суперфиналны Уникстагы гала концерт белән, ә фестиваль сезонын Пирамидада үтүче гала концерт белән йомгаклау карары кабул ителде. Бой взяли город Брянск, город и прошли, и последние улицы название прошли. А название такое, право слово боевое, Львовская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, Львовская улица на запад нас ведет. Бой в город нам не взять, город весь прошли, и последние улицы название прошли. А название такое, право слово боевое, Берлинская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, Берлинская улица к победе нас ведет. Ура! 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 Безнең бабаларыбыз Берлинга юл тотып җиңүгә барган сыман, Казаннан Салават вокаль ансамбле малайлары да призлы урынга лаек булу өчен бар көчләрен куйдылар. Максатчанлык һәм батырлык – бу чын геройның мөһим сыйфатлары, төп сыйфатлары. Сугыш кырында булсынмы ул, иҗади фестиваль сәхнәсендәме. Йолдызчыкларыбыз безнең патриотизм рухында тәрбияләнә. Ә 2005 елда катнашкан балалар үзләренең һәрбер чыгышын, җырмы ул, биюме, үзләре аша үткәреп, чын каһарман тормышын күрсәтергә тырыштылар. На сцене образцовый хореографический коллектив «Пируэт», Лениногорск. Two men alive and two
Созвездие Йылдызлык фестиваль хәрәкәте тарихына багышланган махсус проектның һәрбер тапшыруында без сезнең кадерле дуслар бүгенге көндә танылган артистларның беренче сәхнәгә адымнары турында таныштырырга тырышабыз. Менә мәсәлән, бүгенге көндә татар эстрадасында танылган җырчы Чулпан Юсупованың беренче адымнары Созвездие Йылдызлык сәхнәсендә булганын белә идегезме сез? Ничек итә икән ул? Әйдәгез бергәләп карыйк. Әтти безнең хурлык, телебез аңа саулык, язсын иде яшәргә, әтти дип гомергә. Әттием, котлым сине әттием, яндарыңда һәр вакыт көлеп торсын әттием. Һәр фестиваль йылы сәнгать дөньясына бер, ике, хәтта күбрәк тә йолдызлар белән китте. Шулай итеп, катнашучылар саны артты, башкару сыйфатлары да һәм иң-иңнәрен сайлап алу тагын да катлаулырак булды. Монда ярдәмгә легендар опера җырчысы, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Казан дәүләт консерваториясе профессоры Зилә Даянова килде. Ул жюри рәисе итеп билгеләнде. Чын күңелемнән барлык булган жюри әгъзаларынан һәм оештыручы комитеттан безнең президентыбыз карамагындагы булган фестиваль оештыручыларын исеменнән зур сәламлыйм сезне барыгызны һәм котлыйм шундый бәйрәм белән, сәнгать бәйрәме белән. Елдан-ел безнең талантлар күбәя һәм дә киләчәктә аларны без күрәсебез килә. Үзләренең урыннарын табуын, уку йортларына біз барыбыз да әзер аларны укытырга киләчәктә. Бигрәк тә бу фестиваль чынлап тарихи фестиваль, безнең бөек җиңүе безнең 60 еллыгына багышланган. Күрәсез, балалар безнең тарихны белеп үсеп, безнең ветераннарга рәхмәтләр әйтеп үсәләр. Бәйрәм белән барыгызны да. Тавыш диапазоны, тембр, башкару чисталыгы, интонацияны дөрес итеп җиткерү. Бу һәм бик күп башка төрле сыйфатлар жюри рәисе җитәкчелегендәге жюри әгъзалары тарафыннан бәяләнде. Һәм бу сыйфатларның күбесенә ия булган җырчы 2005 елда табылды. Таныш булыгыз. Яр-Чаллы шәһәреннән Алия Хадиева, вокал соло номинациясендә гран-при иясе. Я окна ночь открою, чтоб встретиться с тобою. Пусть я не знаю тебя, мне скажет шепот дождя, что ты грустишь обо мне и что придешь однажды. Ты был дождем и снегом, слезами был и небом.
Әйе, дуслар, Алия Хадиеваның шығышы күпләрне таң қалдырды. Нәқ хореография номинациясында гран-при иеләре шоу-театр шарм шығышы кебек. Позарастали стежки, дорожки, где проходили миловоножки. Позарастали мохом, травой, где мы гуляли, милой, с тобою. Позарастали мохом, травою, где мы гуляли, милой, с тобою. Мы обнимались, слезно прощались, помнить друг друга мы обещались. Нет у меня с той поры уж покоя, видно гуляет милая с другою. Птички певуни, правду скажите, весть от милого мне принесите. Где милый скрылся, где пропадает бедное сердце, плачет, страдает. Позарастали стежки, дорожки, где проходили миловоножки. Позарастали мохом, травою, где мы гуляли, милой, с тобою. Позарастали мохом, травою, где мы гуляли, милой, с тобою. Гран-приларының тапшырылуы, гала концертларының тамамлануы, фестиваль сезонының йомғақлауын бір де аңлатмайды. Фестивальның башқарма дирекциясы башына бик яхшы фикер келді. Республика буенча кичкенә генә хәрби концертлар белән йөреп чыгу. Беләсезме, дуслар, ул концертлар сугыш вакыйгаларын үз күзләре белән күрүчеләргә дә, геройларны искә алучыларга да бик кирәк булып чыкты.
Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Этот праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Этот праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Этот праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Өстәүне, дуслар, һәрбер чыгыш у зур практика. Алда безне Казанның 1000 еллыгы көтә. Тик бу мәдәни һәм тарихи зур вакыйга турында киләсе тапшыруда. Безнең белән калыгыз. Очрашканга кадәр.